Дины Россия төркеменә бик сезгә лично мөрәҗәгать белән чыктылар безнең егетләребез. Оларга менә бирдә куелган әйберләр, махсус әйберләр кирәк булган икән. Күпме набор җыелды һәм үзегез менә шул егетләргә нәрсә дип әйтергез, менә сез әти буларак, депутат буларак, ир кеше буларак. Без ир кеше буларак барыбыз да армиядә хезмәт иткән кешеләр. Мин үзем Германиядә хезмәт итеп кайттым. Шуңа күрә миндидер теге армия карата мөгаллимәм бик теге җылы. Мин һәр вакытта аны чын тиктер теге сагынып искә төшерәм. Әлбәттә хәзер җегетләр авыр җирләргә баралар, сугыш булган җирләргә барга торалар, әлегә китмәделәр. Алар әгәр дә инде бездән менә соңгы вакытта җыелган егетләр турында сөйләп барганда, дәүләт барысында аларга бу юнәлештә барганда тәэмин итәргә тырыша, корал белән дә, башка мундирование белән дә, ашату ягыннан да ниндидер кимчелекләр бар икән, ансы менә шушы бик оештырып җиткермәү аркасында һәм ул кимчелекләрне бездә катнашабыз, бетерү ягында башка органнарда шөгыльләнәләр. Бар шундый ситуация, өстәмә рәвештә егетләргә әйберләр кирәк булып чыга. Шул ук менә кнопкалы телефон, анда фонариклар мисал өчен, җылы киемнәр сорыйлар, чөнки көзләр җитә, кышларга таба барабыз. Ул җылы киемнең артык булуы яки күбрәк булуы бер ничектә теге комачауламый, киресенчә кирәк. Күбрәк алыштырсаң, күбрәк җылы киенеп йөрсәң. Шуңа күрә инде менә безнең Зеленодольский районының Бердәм Россия партиясының исполкомы мондагы шушы егетләрдән шундый мөрәҗәгатьләрен ишетеп җыярга булдылар. Инде кемнең нинди теләге бар, шушындай әйберләрне инде менә кичнә генә булса да үзелешемне кертергә тырышып, анда 5 комплект шушындай әйберләрне алып, шушы гомуми җыелган әйберләргә куеп, якын арада аларны җиткәргә җиткергә дигән шундый менә шундый эшләр алып барыла. Рәхмәт Җавсын. Хәзер инде күргәнегезчә, менә монда фонариклар, шынлап торып калган әйберләре бар. Фейкларга зинһар өчен ышанмагыз, ашатмыйлар, киендермиләр дип. Игәр Иркич бик дөрес әйтте, ә монысы инде дополнительно хотелки дигән нәрсә бар менә рус телендә. Менә шундый нәрсәләрне Илдар Иркич аларга алып бирде. Бик зур рәхмәт сезгә, Илдар Иркич.